Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышта. Халык күңелендә мәңге яшәр. Казанда күренекле әдип, дәүләт эшлеклесе Роберт Миңнуллин яшәгән йортка истәлек тактасы куелды. Ковид янә көчәя, республикада бердәм рәвештә прививка ясатуга керештеләр. Мәгариф учреждениеләрендә укучыларны тукландыру ничек оештырылган? Казан мэриясендә шушы мәсьәлә буенча фикер алыштылар. Татарстанда янәдән медицина оешмаларында тән температурасын үлчәп кертә башладылар. Әлеге карар республикада соңгы атналарда күзәтелә торган яңа коронавирус инфекциясе белән авыручылар саны арту белән сәбәпле кабул ителде. Искәртеп узабыз, килүчеләргә шулай ук медицина битлекләре киеп йөрергә киңәш ителә. Вакцинация турында да онытмаска кирәк. Татарстанда бу атнадан бурын аша вакцина ясатуга керештеләр. Инде республикага махсус шприцлар кайтарылды. Вакцина кертүнең яңа алымы илнең 5 төбәгендә кулланыла. Әлеге вакцина кемгә туры килә һәм аны ничек ясыйлар? Хәбәрчебез белеште. Спутник V вакцинасы Валентина Маслованың коронавирусқа каршы туруда берничә ел инде тугры юлдашы. Вакцина булмаса киләчәктә нәрсә булачагы билгеле түгел. Менә хәзер 4нче тапкыр прививка ясатырга телим. Коронавируска каршы көрәштә таныш Спутник V хәзер организмга борыннан кертелә. Ничего не почувствовала. Бер нәрсә дә сизмәдем, борынга тамчы су агызган кебек кенә. Куркырга кирәкми, үлемгә китерерлек бер нәрсә дә юк. Татарстан илдә интерназаль прививка ясый башлаган икенче төбәк булды. Вакцина бер үк кертү ысулыгына үзгәрде. Интерназальные насадки. Алар күп кырлы стерилизацияләнгән, шикләнмәгән күләмдә кулланырга мөмкин. Вакцинацияләүнең беренче көнендә яңача прививка ясарга теләүчеләр аз түгел. Я выбрала для себя именно этот способ ревакцинации. Инъекция махсус кушымталар белән сиптерелә. Процедура алдыннан пациентның борын юллары чистартыла. Процедурадан соң тагын 30 минут пациент табиб күзәтүендә тора. 2 сәгать дәвамында төшкермәскә, шулай ук тәмәке тартмаска, эчмәскә һәм ашамаска киңәш итәләр. Вакцинациянең халык ара ысулы борын куышлыгында ышанычлы киртә тудыра. Инфекция үтеп керми. Глубокий вдох. Шулай да табиблар беренче компонентны традицион рәвештә укол белән кертергә киңәш итә. Аңа шәһәрнең теләсә кайсы поликлиникасында язылырга мөмкин. Алия Галиуллина, Гүзәл Зайнакова, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Казанның 7 мәктәбе беренче сыйныф укучылары саны буенча рекорд куйды. Кайбер мәгариф учреждениеләре быел 15 сыйныф җыйды. Бу хакта эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә шәһәр мэриясендә хәбәр иттеләр. Шулай ук мәктәпләрдә туклану темасы да кузгатылды. Укучылар өчен комплекслы төшке ашлар күпме тора? Бу турыда алдагы язмада. Комплекслы төшке аш 48 сум, ирекле сайлау менюсы буенча 76 сум. Быел Казан мәктәпләрендә туклану бәясе үзгәрешсез калды. Өлкән сыйныф укучылар өчен ташламада сакланып калган. Ул көнгә 8 сум 30 тиен. Аз керемле гаиләләрдән һәм башлангыч сыйныфлардан килгән укучылар бушлай туклана. Менюны да яңадан караганнар. Мониторинги и опросы. Безнең белгечләр үткәргән мониторинглар һәм сораштырулар күрсәткәнчә, барлык балалар да иртәнге сәгатьтә кайнар аш белән тукланырга әзер түгел. Ярма һәм сөт ризыклары күбрәк булган комплексларның икенче вариантын эшләргә һәм сайларга тәкъдим иттеләр. Булар ботка, сыр. Менюлар гына түгел, азык-төлек блокларда яңартылды. Казанның 30 мәгариф учреждениесендәге ашханәләр яңа эш форматына күчкән. Хәзер бу мәктәп рестораннары, махсус дизайн һәм сыйдырышлык белән. Проведение ежегодной. Ел сайын ашханәләрне заманчалаштыру, мәктәпләрдә укучылар саны артуны исәпкә алып, утырту урыннары санын арттырырга мөмкинлек бирә. Яңа мәктәпләр ачу һәм реконструкцияләү нәтиҗәсендә утырту урыннары саны 8 меңгә якын артты. Быел Казан мәктәпләрендә 165 мең укучы белем ала. Бу 5 алдагы елдагыдан 5 меңгә күбрәк. Быел кайбер белем бирү учреждениеләре 15 беренче сыйныфны ачты. школами-рекордсменами. Беренче сыйныф укучылары саны буенча рекордчы мәктәп Бионика лицее һәм Весна комплексындагы 85-нче лицей булды. Анда 15 сыйныф ачылды. Сыйныфлар С хәрефенә кадәр барып җитте. Ләкин мәгариф учреждениеләре җитешми. Берничә микрорайонда Салават күпере, Салмачы, Солнечный город, шулай ук Вишневка һәм Привольный бистәләрендә ул аеруча кискен тора. Яңа объектлар төзелеше хәлне җайга салырга ярдәм итәчәк. Хәзер Казанның Сказочный лес
ТЭС һәм башкала торак комплексларында 2 яңа мәктәп салына. Ания Гыйбадуллина, Фируза Насырова, Татарстан яңалыклары. Инде мәктәпләрдә туклануны оештыру буенча өстәмә сораулар килеп туса, ата-аналарга консультация бирәчәкләр. Кайнар линия 16 сентябрьгә кадәр эшли, кызыксындырган сорауларны экраннарда күрсәтелгән телефоннар буенча бирергә мөмкин. Исәнмесез. 1 сентябрьдә парталар артына Татарстанның 490 меңнән артык укучысы утырды. 55 меңнән артык 1-нче сыйныф укучысы мәктәп бусауга сынатлап керде. Белем көнендә республикада яңа мәктәпләр дә ачылды. Түбән Каманың йөзләгән укучысы 1-нче тапкыр Адымнар күп телле мәктәбендә линейкага төзелгән. Бу республикадагы 5-нче шундый комплекс. Рус, татар һәм инглиз телләрен тирәнтен өйрәнәләр. Мәктәпне Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм республика дәүләт киңәшчесе масштаблы проектны рухландыручы Минтимер Шаймиев ачты. Очень приятно, что у нас есть такая новая форма обучения, как школа Адымнар. Это самая современная технология, это самая современная школа. Стандарт этой школы очень высок. Это мирового уровня. Тут работали выдающиеся организаторы производства, которые строили город, создали одно из лучших комплексов нефтехимии, концентрации, тем более для Татарстана, нефтедобывающей республики. Мы стали одним из нефтехимических регионов. Эврика балалар бакчасында мәктәпкәчә яшьтәге балаларда телләрне һәм интеллектны үстерәләр. Аны яңа микрорайонда ачтылар. Инженерлык мәктәбендә 48 класс бар. Укучылар Әлмәттә химия, технология институтына һәм югары нефть мәктәбенә укырга керү максат итеп куя. Башкалада да дистәләгән мәктәп үз ишекләрен ачты. Казанда Кембриджның Бала Сити халык ара мәктәбе кампусы эшли башлады. Укучыларны белем көне белән президент аппараты җитәкчесе Әсхат Сәфәров, проектның генераль директоры, Дәүләт Советы депутаты Альбина Насырова котлады. Белем көне Башкала гимназиясендә да узды. Быел 1-нче тапкыр мәктәпкә 138 1-нче сыйныф укучысы килде. Традицион рәвештә 1-нче сыйныф укучылары өчен 1-нче кыңгырау чыгылды. Автомобиль төзүчеләр шәһәре тарихындагы иң зур мәктәптә үз ишекләрен ачты. 62-нче номерлы мәгариф үзәге кыска вакыт эчендә төзелде. 1-нче мәктәп линейкасына республика парламенты рәисе Фәрит Мөхәммәтшинны, шулай ук Дәүләт Думасы һәм Дәүләт Советы депутатларын чакырдылар. Чаллының 62-нче мәгариф үзәгенең 1-нче сыйныф укучылары өчен мәктәп кыңгыравы 1-нче тапкыр чыңлады. Бу шәһәрнең иң зур мәктәбе. Хәзер 1500 укучы математика, физика, әдәбият һәм тел нигезләрен үзләштерә. Заманча спорт, актлар залы, 2 бассейн, иркен ашханә укучылар өчен уңайлы. Учителя должны сегодня обратить очень большое внимание к вопросам патриотизма, воспитания. Вызовов много, не только ко взрослым, но и к детям. Поражаешься той замечательной школе, которая построена собственными руками и спроектирована в Татарстане. Это уникальная школа, в которой плохо учиться уже нельзя. Основа высокообразованных людей, работающих на многих предприятиях Челнов, в том числе и на КАМАЗе, закладывается здесь. Республика көне алдыннан Казанга Молдова Республикасының Гагаузия автоном территориаль берәмлеге җитәкчесе Ирина Влах килде. Аны Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов кабул итте. Татарстан белән Гагаузия арасында хезмәттәшлекне ныгыту, шул исәптән сәүдә-икътисади багланышларны үстерү, агросәнәгать секторында, медицинада, IT секторда хезмәттәшлек турында фикер алыштылар. Татарстан парламентында Ирина Влахны Фәрит Мөхәммәтшин кабул итте. Ул республика җитәкчелеге тарафыннан тынычлыкны һәм милләтара татулыкны саклау мәсьәләләрендә башкарыла торган эшлекле эш турында сөйләде. Очрашу нәтиҗәләрен шәрехләп, Ирина Влах Татарстан һәм Гагаузия арасында хезмәттәшлекнең киләчәк юллары турында сөйләде. У нас с Республикой Татарстан сложились очень хорошие теплые отношения, и первое наше соглашение было подписано еще в 1999 году. И хочу вам сказать, что с этого периода отношения из года в год улучшались, и мы проводили совместные межрегиональные проекты. Татарстан очень серьезную помощь и поддержку оказывал гагаузской автономии, оказывал поддержку и системе здравоохранения, и системе образования. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Дәүләт Думасының Милләтләр эшләре комитеты рәисе Геннадий Семигин белән очрашты. Парламентарий милли һәм төбәк масса күләм мәгълүмат чараларының 9-нчы форумында катнашты. Форум масса күләм мәгълүмат чараларының үсешенең хәзерге торышы һәм перспективалары турында фикер алышу максатыннан үткәрелде. Форумда Фәрит Мөхәммәтшинга бәллүр каләм тапшырдылар.
Парламентта узган очрашуда Фәрит Мөхәммәтшин һәм Геннадий Семигин дәүләт милли сәясәтне тормышка ашыруның актуаль мәсьәләләре, милләтара мөнәсәбәтләрне урнаштыру барышында масса күләм мәгълүмат чараларының роле турында фикер алыштылар. Геннадий Семигин билгеләп үткәнчә, Татарстан 3 дистә ел эчендә үзенең конструктив диалог моделен булдыра алды. Бердәм тавыш бирү көнендә 11 сентябрьдә Татарстанда Казанның 2 округында Республика Дәүләт Советы депутатларын өстәмә сайлау уза. Бу хакта Татарстан үзәк сайлау комиссиясе утырышында искә төшерделәр. Тавыш бирүдә 123 меңнән артык казанлы катнаша ала. Бу Татарстан сайлаучыларының 4% дигән сүз. Бердәм тавыш бирү көнендә 39 районда өстәмә муниципаль депутатлар сайлау планлаштырылган. Җирле советларда депутатлыкка кандидатлар сыйфатында 670 кеше теркәлгән. Үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев белдергәнчә, безнең сайлау системасы бердәм тавыш бирү көнен үткәрергә әзер. Тавыш бирү өчен барлык участоклар Роспотребнадзор тәкъдимнәрен исәпкә алып җиһазландырыла. Иҗтимагый палатаның тавыш бирүне контрольдә тоту буенча координацион советы үзәк сайлау комиссиясе башлыгы урынбасары Олег Сквордяков бердәм тавыш бирү көненә әзерлек барышы турында сөйләде. Хәзер күзәтүчеләр исемлеге формалаша, аларның барысы да белем ала. Күзәтүчеләр арасында төрле иҗтимагый оешмалар вәкилләре була. Аларга тавыш бирү барышын игътибар белән күзәтергә һәм хокук бозуларга чик куярга кирәк. Очень важно, чтобы и те, кто и представители избирательных комиссий, и, значит, наблюдатели все находили общий язык в интересах избирателя. В формировании такого согласия, такого порядка на участке большую роль играют именно общественные наблюдатели, которых направляет палата. Яңа ел сайлаучылар җәзалары буенча Бердәм Россия формалаштырган халык программасы ярдәмендә барлыкка килде. Эшләрнең барышын һәм нәтиҗәләрнең сыйфатын бер урынга бәяләргә Татарстаннан Дума парламентарии Марат Нуриев һәм Дәүләт Советы секретаре Лилия Маврина килде. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Казанда намазга өйрәтү буенча Ислам беренче дәресләр проектына туплау башланды. 6 дәрес эчендә укучыларны дуга укырга һәм көндәлек тормышта ислам кушканча яшәргә өйрәтәләр. Укулар татар һәм рус телләрендә алып барыла. Дәресләр һәр шимбә көнне иртәнге сәгать 8-дән 12-гә кадәр Тукай урамы 40-нчы йорт адресы буенча урнашкан Галиев мәчетендә үткәрелә. Беренче дәрес 15 октябрьдә булыр дип көтелә. Исегезгә төшерәбез, Ислам беренче дәресләр проекты беренче тапкыр мөфтият тарафыннан 2018 елда гамәлгә ашырылган иде. Әлеге проектның 10-нчы сезонында курсларга якынча 840 кеше килгән иде. Эфирда Татарстан яңалыклары, без туры эфирда эшлибез, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Казанда күренекле шагыйрь, журналист, дәүләт эшлеклесе Роберт Миңнуллинга истәлек тактасы куелды. Әлеге чара шагыйрь яшәгән йортта Толстой урамындагы 16-нчы йортта узды. Чарадан безнең чираттагы репортаж. Шагыйрь исеме Татарстан Язучылар берлеге инициативасы белән мәңгеләштерелде. Күренекле шәхесләр аны җылы итеп калды. Ул чаклы кешегә мәрхәмәтле менә язучының йөрәгеннән чыга торган Роберт аның шигырьләре. Аның дөресен әйткәндә инде безнең андый шагыйрьләребез бар. Һәрберсенең халыкка барып җитәргә үз ысуллары бар. Роберт Миңнуллин аларның иң талантлыларының берсе дип әйтелә. Аның шигырьләре балаларга багышланган, өлкәннәргә багышланган, бүгенгесенә, киләчәгенә багышланган. Күбесе җырга әйләнделәр. Аның сүзенә язылган җырларга күп милләтле республикада тәрҗемә ителде күп кенә телләргә. Роберт кайда гына бармаса да, мин аның белән еш һәм күп халык белән очрашырга туры килде. Кайнап торган аудиторияларга кирип, чыгыш ясап, ул ипләп кенә сүзен башлап, бик хөрмәт итеп аудиторияны менә шулай иттереп, андыйга бик әзер кеше иде. Роберт Миңнуллин күп телләргә тәрҗемә ителгән 70-тән артык китап авторы. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе, шулай ук Муса Җәлил исемендәге премия лауреаты. Аның шигырьләренә Сара Садыкова, Рөстәм Яхин, Резида Әхиярова, башка атаклы композиторлар җырлар, романслар язды. Бу әсәрләрнең күбесе милли музыка сәнгатенең алтын фондына кертелде. Мәкаләләре, ялкыны чыгышлары әле дә актуаль. Аннан соң ул бит менә балалар фондының да җитәкчесе булды. Телевидениедә күпме әдәбиятны пропагандалagан тапшырулар алып барды.
Һәм һәр вакыт, әлбәттә, әдәбиятка киләсе яшь буынның язмышы белән кызыксынды һәм аларга һәр вакыт ярдәм итәргә тырышты. Бу җәһәттән менә Мәдәният министрлыгы инициативасы белән, әлбәттә, без дә кушылдык. Балалар өчен әсәрләр язган авторларга Роберт Миңнуллин премиясе булдырылды. Роберт Миңнуллин берничә чакырылышта Татарстан парламенты депутаты булып сайланды. Бер чакырылышта Дәүләт Советы рәисе урынбасары булып эшләде. Ул чынлап та аксөяк, затлы кеше, югары сәнгати зауыклы кеше. Ул аның иҗатында да чагылды, үзенең тормыш рәвешендә дә, фикерләрендә дә, аралашуда да. Андый кешеләр сирәк, кабатланмас шәхесләр алар. Берничә ел Казан телевидениесе студиясендә әдәби нәфис тапшырулар баш мөхәррире булды. Шушы елларда иҗаты чәчәк атты. Гаиләсендә улы җанлы, киң күңелле ир һәм әти буларак зур хөрмәткә лаек кеше иде. Робертның киткәненә инде 3 ел булып килә. Без аны бер секундка да оныткан юк. Без аны гел сагынабыз, юксынабыз. Өйдә дә шундый ук йомшак иде ул. Ну, йомшак дисәң дә, мин аны менә балаларга да, ул үзенең карашы белән, үзенең жестлары белән, үзенең менә елмаю белән дә без аны аңлыйдыр. Әдипкә истәлек токтасын кую тантанасында атаклы язучылар, шагыйрьләр, иҗат оешмалары вәкилләре, аның шигъриятенә гашыйк гади кешеләр катнашты. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Татарстан яңалыклары. Башкалабыз Казанда күрнекле дин галиме мәгърифәтче Нургали Хәсәновның киң кырлы тормыш юлы һәм иҗади мирасын өйрәнүгә багышланган китапны тәкъдир итү чарасы узды. Нургали Хәсәнов 30 елдан артык Сөмбер губернасы Буа шәһәре мәдрәсәсен җитәкләгән, ахун, иман вазифаларын башкарган, бик күп кешеләргә гыйлем һәм рухи тәрбия биргән шәхес. Шиһабеддин Мәрҗани белән дә аралашып яшәве, фикердәшләүгә билгеле. Аның байтак укучылары имам һәм танылган татар җәмәгать эшлекләре булып хезмәт иткән. Барлык архив материалларын туплап, тарихчы, педагог Рәшид Амишев рус телендә Нургали Хәсәнов турында дин галиме Нургали Хәсәнов дип исемләнгән хезмәт язган. Әлеге бай рухи мирасны туплап бастыруның төп иганәчеләре Буа районы хакимияте һәм Буа якташлык җәмгыяте. Шөкер насыйп булды миңа Буа шәһәрендә яшәргә, шунда бала чагым үтте. Кичкенәдән шулай әтиемнән, әтиәниләрдән ишетеп белә идем, шундай Нургали Хәсәнов исемле дин галиме яшәгәнлеге хакында элек заманда. И тарих факультетына укырга кергәч, педуниверситетта шул галимгә багышланган, Буаның тарихына багышланган хезмәтләр яза башладым. Шуңа ярдәм итте миңа тарих буенча остазларым. Китап алашкыр 500 тираж белән чыкты. Аңа ярдәм итте районыбызның җитәкчесе Камалетдинов Ранис Рафисович. Аңа рәхмәт. И тагын шул әле безнең конференция булачак бу шимбә көнне 10 сентябрьдә Буада халыкара конференция Нургали Хәсәновның 170 еллык туулу уңаеннан үткәрелә. Шуңа инде чакырып калам, кунакларны рәхим итегез, Буаны күреп китегез. Буа мәдрәсәсен и Нургали Хәсәновкә багышланган шушы матур мәҗлесне, бәйрәмне бергәләп үткәрергә чакырам. Әйе, быел 6-нчы Буа Талисы театраль лабораториясы 2 сентябрьдән 7 сентябрь көннәрендә үткәрелә. Бүген исә 6 сентябрьдә беренче эскизлар тамашачыларга күрсәтелә башлый. Артистлар белән 4 режиссер эшли. Театр лабораториясының кураторлары Буа театрының сәнгать җитәкчесе Раил Садриев, театр тәнкыйтьчеләре Александр Веслов һәм Нияз Игламов. Әлеге лаборатория эше мәдәни дуга, Опас, Тәтеш, Буа федераль проекты халыкара сәнгать фестивале белән дәвам итәчәк. 10 сентябрьдә Казанда беренче медицина ярдәме күрсәтү буенча мастер-класслар уза. Аларга бушлай кер була, теркәлү соралмый. Дәресне спасатель рядом проекты белгечләре үткәрә, аның максаты зыян күрүчеләргә ярдәм итү, әзерлекле коткаручыларны җәлеп итү. Дәресләр Маяковский урамы 24 А адресы буенча көндезге сәгать 3 һәм 6 яртыда башлана. Казан энергетика университеты студентлары электр үткәргеч линияларын тикшереп торуның заманча системасын эшләде. Реаль вакыт сенсоры барлык параметрларны танып ала, электр чыбыгының торышын билгели. Акыллы чыбык мониторинг системасын әнә шулай дип атаганнар. Ул тиз арада зур чыгымнарсыз, төзек булмаган урыннарны табып алырга сәләтле.
Электр шыбыгында кичкенә генә тартма урнаштырылган. Ул махсус сенсор шыбык системасын күзәтә. Кичкенә генә шушы җайланма бөтен шәһәрне кинәт ут сүнүдән саклап калырга сәләтле. Единственным плохо охваченным или практически не охваченным элементом наших... Безнең энергетика системаларында электр шыбыкларының торышын тикшерү моңа кадәр проблема булып торды. Без шыбыкларның торышы, тирбәнешләрнең үзгәрүләре, кыска ялганыш барлыкка килү турында барлык мәгълүмат алырга мөмкинлек бирүче технологияне үзләштердек. Системаны акыллы үткәргеч дип атаганнар. Аны эшләүгә 2017 елда үкрешкәннәр. Ул температураны, дымлык дәрәҗәсен билгели, мәгълүматны датчик аша тапшыра. Сенсор батареясыз корылма ярдәмендә эшли. Сенсор сигналларны минут сайын җибәрә. Мәгълүмат җайланмадан операторга килеп ирешә. Карта буенча шыбыкларның торышын иң ерак җирләрдән дә тапшыра ала. Когда мы смотрим эту программу обеспечения, мы должны сразу понимать, в каком состоянии находится воздушная линия. Тәэмин итү программасын карагач, без шунда ук һава линиясенең нинди хәлдә булуын күрәбез. Монда төсләр ярдәмгә килә. Әгәр дә яшел төс чыкса, димәк шыбыкларның торышы яхшы. Сары булса, йөкләнеш арткан дигән сүз. Әгәр дә кызыл төс булса, бу авария хәлен аңлата. Шыбыкның асылына төшүе, аңа быз катуы, ярылуы борчылырга сәбәп була. Бу факторларның барысы да сынау күнегүләре вакытында тикшерелә. Шулай итеп, сенсорлар кую процессын җиңеләйтеп кенә калмыйча, линияләрнең эзелү куркынычы да кими. Акыллы шыбыкны практикада куллана башларга да була. Фанис Фахаматов, Диана Дасаева, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Апуш балалар театр студиясының яңа кастингі башланып кетті. Биредә татар телендә иркен һәм берникадәр кыенлык белән аралашучы 9 яшьтән алып 15 яшькәчә укучылар катнаша ала. Кастингны уңышлы узган укучылар Апуш театр студиясына бушлай йөри алачак. Проектны Казан мэриясе гамәлгә ашыра. Кастингның чираттагысы 11 сентябрьдә көндезге сәгать 12-дән алып кичке сәгать 6-га кадәр Чулпан мәдәният үзәгендә үтәр дип көтелә. Шулай Казаннан яшь талантлар яңа сезонда Россия телеканалындагы «Синие птицы» конкурсында да катнаша ала. Кастинг игълан ителде инде. Заявкалар җырчы, биюче, музыка коралларында уйнаучы, актерлык яки цирк сәнгате белән шөгыльләнүчеләрдән көтелә. Анкетаны смотрим.ru/птицы сайтына җибәрергә мөмкин. Адресы экраннарда күрсәтелгән. Сайлап алуда 16 яшькә кадәрге балалар катнаша ала. Гаризаларны кабул итү 15 сентябрьдә төгәлләнә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Рекламадан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Мин Чулпан Амири бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.